Барыгызны да сәламлим. Мин һәрвакытта Xiaomi'нең заказларым белән сезнең янга чыгарга булдым. Алдым шундый шәп заказлар, кызлар. Менә шундый матур коробкада әле ул. Менә карагыз сез бу туфлинең матурлыгын. Шул кадәрле бәясен әйтсәм, егылып китәсез, әйтеп утырмыйм. Шул кадәрле арзан аның бәясе. Бәясе еме 200 дә юк. Дөресен әйткәндә. Үзегез гадайте, әйтеп тормыйм, менә шул кадәрле матур итеп төргәннәр. Карагыз сез моны. Әле сыйфаты шул кадәрле әйбәт. Менә кем уйлаган инде шундый туфлиләр алып киерләр дип кешеләрне, фаберлектан. Шөптә ябышкан хәзер. Ой инде. Шок катырлык инде. Алдым шөп ябышкан иде. Бик матур. Мин моны үземә дип алмадым. Аны инде миңа заказ бирделәр. Бер кеше, бик шундый кеше, гел сәхнәләрдә йөри торган. Шуңа күрә ул кешегә бик барачак инде бу. Бик яхшы итеп шундый төргәннәр. Әле алдым үземә менә шундый кофточка, мондый кофтам бар иде инде. Бу свитшот дип атала икенче төрле әйтсәк. Минем мондый бар иде инде. Хәзер мин аның менә шундый башка размерын алдым. Шундый ук булса да, миңа бик ошады ул. Мин 3 ел кидем. Әле дә киям. Менә запаска тагын берне алып куйдым. Әйтсәләр әйтерләр, мин әйтәм, бер төрле кофтадан йөрисең, свитшоттан йөрисең дип. Менә алуча булдыра алмадым, чөнки ул миңа бик ошый. Һәм бигрәк тә распродажа, менә бу туфли дә распродажага эләкте минем. Кофта да эләкте. Менә фаберлектә эшләүнең шундый плюслары бар. Фаберлектә эшләгән кешеләргә аерым распродажалар бар, дуслар. Кушымта, махсус кушымтабыз бар безнең. Карый белгән кешегә, эшләгән кешегә шундый менә скидкалар да бирелә, распродажалар күренә инде. Һәм инде монда безнең чираттагы нәрсәләр тиз генә күрсәтеп китәм. Бу безнең инде духовка юа торган. Бу безгә бик ошый, безнең гаиләбезгә рәхәтләнеп кулланабыз. Авылда да, шәһәрдә дә дигәндәй, табаларны юарга, плитәне юарга, күп нәрсәләргә бара. Һәм менә безнең новинка чыкты. Бу инде безнең савытлар юа торган гель. Анасын менә ванна юа торган безнең монда. Ваннаны, унитазны юасына бөтенсенә бара. Шулай менә бу чистящий крем дигән әйберебез бар. Бу инде кухняда бөтен гарнитурларны чистарта. Бик ошады ул миңа, өстәлне чистарта. Һәм менә бик күп дезодорантлар монда. 3 штук икән монда, 3 тәне. 3 төрле инде. Коллегаларым алды. Аннан соң инде менә безнең теш пастасын бик яратып кулланалар. Менә теш пастасы шундый. Менә шундый әле крем. Бик яратып алалар. Бу инде осветляющий эффект белән. Битне менә угартып җибәрә торган. Бик күп кеше яратып калган. Бу безнең эксперт сериясе. Монда тагын шулай безнең бер новинка, экстра свежесть дигән. Бу инде безнең ополаскиватель для полустирта. Шундый зур флаконда чыккан бу юлы. Новиночка. Тагын нәрсәләр бар монда. Монда безнең бар тагын шулай теш пасталары менә. Монысын инде хезмәттәшем һәрвакыт малаена ала. Монда безнең губка. Менә бу губка шул кадәрле ошый миңа. Ул менә 2 яклы. Антибактериальный эффект белән. Һәм тагын менә шундый 2 төрле теш пасталар инде безнең. Корейский серия. Бик ошый миңа. Менә шундый. Һәм туш бар. Менә шундый бәләкәй генә заказ, дуслар. Миңа бик ошады бу заказ. Хәзер мин аларны таратып бетерәм. Алабызса. Рәхмәт минем белән булганыгыз өчен. Алга таба да шундый распаковкалар ясарбыз сезнең белән, дуслар.